Хәерле кич, менә без бүген монда очраштык Ринат Сайфиевичны туган көне белән, юбилей белән котларга. Без бу юбилейда бик шат. Яхшы ему сәламәтлек, зон гомерләр аңар. Без аннан көтәбез тагын да кызык шундый содержательный, иштәлекле романнар. Ринат Сайфиевич белән без күптән таныш, әле Нижнекамскидан. Ул бик бөтен Мәскәү белә аны, бөтен Татарстан белә аны да. Ул шундый күренекле, бик талантлы кеше. Менә әйтәләр бит, ул кыяфәте дә, буе да, уйлаулары да бик булган, бүтән жактан булган кеше ул. Минем әйтәсе килә, менә, например, без монда килгәч 21 ел бергә дуслаштык Фикрат Акмәҗәлович Табеев белән. Күп кеше жюри аның дуслар булып, мин аның дус булып, на самом деле аның дуслары күп. Мин Фикрат Акмәҗәлович белән гел элемтәдә булдым. И әйтәм, что ул гел искә төшереп, телефоннан сөйләшеп, Ринат Сайфиевич белән торды. Алар тоже бик уртак тел табып, бергә гел аралашалар. Шуңар без Фикрат Акмәҗәлович менә шул клуб DL16 без 3 ай изләдек, уйладык, кемне анда кертергә координационный совет. И, конечно же, сразу же без, даже не обсуждая, керттек анда Ринат Сайфиевичны, значит, шул координационный совет DL16. Шуңар, значит, ул DL16 безнең бик ответственный политический шундый юшма килеп чыкты Мәскәүдә. Күп менә нинди безнең события булалар, нинди җанлыклар, без аларны DL16да бергә киңәшләшеп, бергә сөйләшеп, шуннан соң чыгарып инде как решение. Менә безнең юшма штаб юшмасы. Штаб юшмасына күп кеше көннәшеп тә карайлар, или карайлар, потому что алар деятельностьне безнең бик белмиләр. Из-за неинформированности, и бывает по штабу татар иногда не совсем объективная оценка в средствах массовой информации и вообще в плане критики. Но говорят, не критикует того, кто ничего не делает. Надо отдать должное. Ринат Сайфиевич с первого дня, вот 21 год, всегда с нами, всегда правильно понимал и оценивал нашу деятельность. Когда что-то не так, он нам подсказывал, он нам говорил, и его замечания, зная национальный вопрос, зная татарскую проблему, его замечания, пожелания и наставления для нас всегда были и есть особенно дороги. И мы их очень ценим. Ринат Сайфиевич, живите долго и будьте здоровы!